чемоданны алабыз, и шуны безнең анда нәрсәне инде тапташ дибез. Каушап та калмаска, бөтенесе кул астында дагы әзер. Ак халатлы коткаручылар, икенче тормыш бүләк итүчеләр. Табиблар турында бу сүзләрне еш ишетергә туры килә. Чыннан да алардан башка без тормышыбызны күз алдына да китерә алмыйбыз. Мөнирә Мәҗитова бу өлкәгә 42 еллык тормыш юлын багышлаган. Бүгенге көндә ул лаеклы ялга китәргә әзерләнә. Медик булу хыялы минем кичкенәдән иде инде. Әбием медпунктта эшләде, минем техник хезмәткәр булып. Медпункт Крушеда генә иде. Мин һәрвакыт шунда киреп, фельдшер мөхтәрәм апаның әйберләрен кызыгып карап, аның кеше кабул иткәннәрен карап утыра идем. Шуннан мәхәббәт тугандыр инде. Мин уже 1-нче класска кергәндә, мин медик булам дигән хыял белән мәктәпне дә шулай бетердем. Мәктәп бетергәч Казан училищесына бардым инде. Рәмзия Закирова һәм Мөнирә Мәҗитова 830 кешелек авылга бердән-бер медицина хезмәткәрләре. Авыл фельдшерларының көндәлек тормышы халыкны кабул итү, профилактик тикшерү һәм төрле процедуралардан тора. Эш көннәре генә түгел, ял һәм бәйрәм көннәре дә аларның биредә үтә. Чөнки ярдәм теләсә кайсы вакытта кирәк булырга мөмкин. Мазоклар алам инде имемнәрендә айсай диспансеризация вакытларында. Авырлы хатыннар белән эшлибез, чакырабыз, гел күзәтеп торам инде, күп марага да йөриләр, монда да киләләр, айга бер чакырам инде. Прививкалар ясыйм балаларга инде 18 яшькә хәтле бит инде минем үстәләр. Менә шулар инде. Эшле булмыйбыз инде без монда. Кайсы туры килә, икебезнең дә бер диплом, бер сертификат бөтенсен дә эшлибез. Фельдшер белән сөйләшү вакытында пациент үзенең барлык борчулары белән уртаклаша, киңәш сорый һәм дарулар турында мәгълүмат ала. Бирегә мөрәҗәгать иткән һәркемгә ярдәм итәргә тырышалар. Ярдәм бик кирәк булса, сорашабыз. Ярдәмнәре бик күп тия менә минем үземә бүгенге көндә. Гел алар белән аралашып торабыз. Шул инде исән сау эшләсеннәр, алардан башка булмый. Фельдшерлар билгеләп үткәнчә, чын табиб булыр өчен сабырлык, мәрхәмәтлелек сыйфатларына ия булырга кирәк. Көн саен ак халатлы фәрештәләр пациентларга сәламәтлекләрен ныгытырга һәм торгызырга ярдәм итәләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Мара яңалыклары.